Күрәсез мине. Рәхмәт, дуслар. Рәхмәт бик зур. Менә инде сезнең кайбер җырларны. Орча көен, орча көе кара, орча. Орча, орча, орча. Менә онытылды и все. Беләдер инде бу көйне, орча көен. Ярай, искә төшсә уйныйм обязательно, хөрмәтле тамашачылар. Теге уйныйм да, шул вакытта сезне дә укырга тырышам. Шуңа күрә теге әле гармунчы булмач, теге сразу гына эшләп җитәлми. Гафу итәрсез инде, кичерегез яме. Кимчелекләремне кичерегез, зинхар. Таңга килеп, гармун тавышларында моңында ишеттереп кайтыр һәм без һине хөрмәт итәбез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, Алла бирса. Алла бирса, Алла бирса. Кайнар сәлам, молодец. Ах, Роза апа. Сәлам, сәлам. Сезгә дә кайнар сәламнәр. Бик зур рәхмәт. Бик приятно үзебезнең авылдашлар да менә килеп чыктылар. Булышлар инде ул. Үзебезнекеләр, үземнекеләр дип әйтәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Роза апа тоже бик матур җырлый, между прочим. Бик матур җырлый. Уфадан сәлам, Мәскәүдән сәлам. Монда кайдан гына сәламнәр җибәрмиләр. Менә Аллага шөкер. Арча кичләре, сагыну хисләре сине уйлап күңелем Алла нишләде. Ие, Орча, Орча көе бар бит, халык көе, менә шуны хәзер менә баш шунда ярты башым шул менә э, зависать итте, компьютер кебек, әйләнеп тик утыра инде. Москва не ваша. Да, Москва не наша. Әлбәттә шулай. Москва наша, как не наша? Бөтенесе дә наша. Просто инде туган авыл бит инде ул, үзегез беләсез. Авыл малае өчен. Болай алардан сәлам. Москва не наша, Москва наша, наша. Әдрән диңгезне уйнагыз әле. Так. Ул гармунда уйнап була микән ул? Монда, дуслар, Әдрән диңгезгә баян кирәк, монда полутоннар юк. Шуңа. Рөстәм мое любимое имя. Рөстәм мое. Ай, рәхмәт. Сабый ага ябыш ялса шул. Штолдан сәлам. Сәлам, сәлам, сабаларга да күп сәлам. Менә инде хөрмәтле тамашачылар, э, иң беренче быел э, Сабада Казан нуры оркестры белән барырга туры килгән иде. Ул якларда шәп, тамашачы җылы, шундый искитмәле. Бик зур рәхмәт сезгә. Кубань татарларына зур сәлам и рәхмәт. Рәхмәт. Кубань дигән, э, Кубань дигәч, минем гармун да бар иде. Минем Кубань исемле иде бугай. Беренче гармун. Языгыз әле, Кубаньда гармун эшлиләрме? Оныттым бугай. Аерылмагыз, булса да сәбәпләре, Канатларны каера ул, аерылу сәгатьләрен. Аерылмагыз, аерылмагыз, булса да сәбәпләре, Канатларны каера ул, аерылу сәгатьләрен. Ох, Илдар братымнан сәлам. Булышылы бүләк сарайлы, якын бит аралары. Әй, бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Бик күңелле, бик менә теге алдан әзерләнеп бер эштә алай бармый. Менә бу спонтанный дигән әйбер, бик кызык әйбер ул. Шуңа күрә инде кичен көтеп торасы килми, хөрмәтле тамашачылар. Мин инде кайчан телим, шул вакытта чыгам. Объявлениеләр, афишалар юк. Шуңа күрә Гөлназ юкмы бүген? Гөлназ ничек дип әйтим? Гөлназ инде ул һәрвакыт туры эфирда, аны күрәсездер. Бүген пока әле килмәде безгә. Ул үз эшләре белән. Уфа юкәләре әткәйнең яраткан җыры. Уфа юкәләре дип җырлый иде. Үтерәк баштан сәлам. Лесник Илгиз кызы Эльмирадан. О, Илгиз абыйны беләбез. Уфа юкәләре. Так. Уфа юкәләре. Каян табырга дигән сүзләр? Ярар, мин аны икенче чыкканда, Алла бирсә, җырларбыз инде, әмма гафу итәрсез. Әлегә, әлегә. Так, угу. Красавец. Рәхмәт, спасибо большое. Бик зур рәхмәт, дуслар. Сез яза торыгыз. Хорошо, хорошо. Вот шул Арча һаман, һаман башымда тора бит әле Арча. Арчалары. Шул Арча көе һаман башымда тора бит әле, дуслар. Менә, их, ярдәм итеп җибәрмисез, әйме? Арча. Менә мотивы. Ярый. Кайсы төшә ул, дуслар, барыбер без аны җырларбыз инде, уйнарбыз. Җырлар үзенең Гөлназ белән чыкканда гомер турында бик матур җыр җырлаган идегез. Ага, гомер турында так. Ярый, ярый. Аны башкарыйк әле. Гомер ике килми дип атала ул, шул җырдыр инде ул, яңа җыр. Менә шулай җырлыйк инде, ярар. Гармунсыз гына. мизгел гомеренең. Узланмыйча гына, зарланмыйча гына. Өрләнеп йөрмә, соңга кала күрмә. Кадерләргә газиз кешеңне. Бүген ярат, ярат, сагышларың тарып, бүген бирсен барлык җылыңны. Өмір ите килми, беребез дә белми, кайчан өзеләсен гомеремез. Бүген яшә яшьне, иртәгәсе көндә ниләр булачагын кем белгән. Өрләнеп йөрмә, соңга кала күрмә, кадерләргә газиз кешеңне. Бүген ярат, ярат, сагышларың тарап, бүген бирсен барлык җылыңны. Бүген ярат, ярат, сагышларың тарап, бүген бирсен барлык җылыңны. Бүген бирсен барлык җылыңны. Бүген ярат. Бүген ярат. Эх, менә шундый хәлләр, дуслар. Яңа җырлары. Бүген ярат. Бүген ярат. Менә шулай, дуслар. Чаллыларга кайнар сәлам, шулай менә бик күп, күп матур язасыз. Дуслар, җырлаган вакытта күп э, язылган әйберләрне укый да алмый калам. Кайвакыт э, җавап бирмәгәннәргә гафу итенәм, яме. Чөнки башта сүзләр дә монда укыганда да менә шул укый башласам, сүзләр онытылып китте бая. Шуңа күрә гафу итенәм, яме. Бик зур рәхмәт. Шулай бергә булыйк, матур булыйк. Алланың рәхмәте яусын һәммәгезгә, дәйме? Менә шулай. Туймазыдан рәхмәт, туймазылар, үзебезнең якташлар шулай ук. Монда кая гына карасаң да якташлар, кая карасаң да дуслар, интернеттан каян табып була бу җырны? Бу җырны әле, э, хөрмәтле тамашачылар, табып булмыйдыр. Э, мин, э, Алла бирсә, яздырып Ә, бу җырны, бу җырны кайбер радиоларга җибәрдем мин. Татыш Роксана радиосын Уфада тыңлатабыз. Ишеттерәләрдер аны бәлки. Шуңа күрә монда Татарстанда инде әле радиоларга килгәндә белмим шул. Монда бит инде пока менә бу җырларны эшләгәннән соң Менә шушы ыгы-зыгы вакытлар китте. Алла бирса, киләчәктә тыңларбыз. Интернетка килгәндә инде Алла бирса, интернетка куярбыз без аны, әйме? Алла бирса, Алла бирса. Әлмәттән сәлам, Әлмәтләр, Бөгелмәләр. Һәммәгезгә дә кайнар сәламнәр. Бик зур рәхмәт. Ничек анда әле Бөгелмәдә кар ява дип әйттегезме әле? Бергә җырлагыз әле. Айгөлнең әле вакыты юк шул. Айгөл егетне укытабыз. Егетне укытып, э, күрше бүлмәдә хәдәресләр дә башланадыр инде өчтә. Әйе, әйе. Хөрмәтле менә дуслар, инде җырлап утырмабыз, хәзер сөйләшеп кенә алыйк инде, әме. Менә шулай, эх, укып бетерәлмәдем. Зәңгәр костюмдагы кыз да сезне карап утыра монда. Зәңгәр костюмдагы кыз да. Сишәмбе бәйрәменә багышланган концертта утырган. Аңлап бетмәсәм дә, зәңгәр костюмлы кыз, зәңгәр әләзәнчик. Ярый, сәламнәр. Бу кайсы 8 март бәйрәменә кайсысында җырлаганда икән, ә? Барысын да белеп истә калдыра алмыйм, шул искә калса аннан яшәргә дә түгел. Почему так? WhatsApp керде икән. Чаллыда бозлы яңгыр ява дигән. Ай-яй-яй, больницадагы концерт. А, 12-нче больницада җырладык, име? А, рәхмәт. 12-нче больница э, сезгә һәммәгезгә дә э, хөрмәтле э, медицина хезмәткәрләре, һәммәгезгә дә аерым анда бөтенесе керә. Бу авыр вакытта сезгә кайнар сәламнәр. Сәлам, сәлам. Үзегезне саклагыз, сез безгә кирәк. Сез безне чирләп китсәк лечить итәсез, э, дәвалыйсыз. Менә сезне чирләсәгез, сезгә ярамый. Шуңа күрә кайнар сәламнәр. Бик хөрмәт итәм һәммәгезне дә. Менә мондый коллектив. 12 больницада да ятырга туры килде. Э, шулай ук 7 больницада ятырга туры килде. Һәммәгезгә дә э, хезмәтегез авыр. Исән-имин булыгыз. Гүзәл Мулюкова 773, бу минем апам инде, бу Гүзәл апам. Сәлам, сәлам сезгә дә. Кайнар сәламнәр. Ничек хәлләрегез? Исәнлек, саулыкмы? Менә шулай, дуслар. Бик зур рәхмәт. Шулай тырышырга инде, рәхмәт сезгә дә, сакланыгыз. Рәхмәт яусын. Алла бирсә. Сакланабыз инде, менә өйдә генә утырабыз, өйдән генә сезнең белән аралашып көнне уздырабыз. Бик приятно. Бик приятно болай кайчан күрешер идек әле, әйме? Менә шул алда әлдә менә мондый әйберне уйлап чыгарганнар. Бишбүләкләрдән дә сәлам, бик зур рәхмәт Бишбүләккә. Менә инде Башкортстанда яшәгән вакытларда да концертлар белән йөргәндә дә анда барып булмаган иде. Үткән ел Фатих Каримнега э, музей өе ачтканда барган идек. Бишбүләктә э, булырга туры килде. Бик зур рәхмәт. Сезгә кайнар сәламнәр. Рәхмәт бик зур. Матур ихлас эфир, ешрак сызылды прямой эфиргә. Рәхмәт сезгә. Сибайдан да сәлам. Ох, хөрмәтле сибайлылар. Сезгә дә кайнар сәламнәр. Миңа бик приятно үземә дә. Менә шулай иттереп бергә булыйк. Матур булыйк. Рәхмәт. Сез нык приятный кеше. Почаще в эфир. Бик приятно менә сезнең шундый э, җылы сүзләрегез мине инде канатландыра. Синең Гүзәл апаң белән безнең старший воспитатель. Шулаймыни? О, кайнар сәлам. Бая э, менә җырлагандамы, уйнагандамы Венера апабыз Асаева да безнең э, Языковода яшәүче Башкортстанда. Языково инде ул безнең Благовар районы үзәге, район район үзәге. Шунда минем апам, Венера апа, сәлам сәлам Батыровна, гомер буе врач булып э, эшләгән кешебез, бүгенгесе көндә дә ул хезмәт куя. И бик матур, бик матур җырлар э, авторы. Мин инде үзебезнең булышыга багышланган җырның авторы да, бик күп болай матур җырларның Венера апа. Сезгә зур рәхмәт, исән-имин булыгыз. Күрешкәндә юк. Кайнар сәламнәр, исән-имин булырга. Менә якынлап күреп сөйләшеп утырыр идек. Әлбәттә шулай, әлбәттә шулай. Менә мондый мөмкинчелек булды. Э, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әкренләп беренче көнне галстуклар, костюмнарда идем дә, бүген инде теге гармун булгач, галстук әзрәк мешать итә, русча әйткәндә. Шуңа күрә инде э, рәхмәт сезгә җылы сүзләрегезгә, хөрмәтле тамашачылар. Очень приятно, русча әйткәндә. Э, интеллигентный булырга инде, булырга, э, чөнки по-другому нельзя. Өйдә утырсак та яраткан җырчыларыбызны туры эфирда күреп бик сөенәбез. Сәламәт булыгыз. Амин, рәхмәт. Һәммәбезгә дә. Концертларны сагындыра, әйме? Ничек кенә булмасын, моны инде тагы да әйтәм, адәм баласы ул җыр моңсыз яши алмый. Ничек кенә булса да, ул концертларда да, болай да, теге мәҗлесләрдә дә җырлап җибәрсәң, ул менә ул бик күп э, эшләргә бит менә бронхит белән чирләгән вакытларда да, ниләрдә дә җыр белән э, лечение бара. Хөрмәтле тамашачылар, дөрес иттереп җырласаң, ул э, шулай ук дәвалый. Шуңа күрә э, әгәр тамакларыгыз тамак авыртканда бик җырларга ярамый инде. Әмма менә теге ютәлләгәндә, әйткәндә әкрен генә шулай э, җырласагыз, э, сезнең анда кан йөреше үзгәреп, менә шушы лечение дип әйтәсем килә инде. Менә бу бәләкәй генә бер миннән сораулар, әй, сораулар димен, э, пожеланиялар. Буадан сәлам, буаларга да кайнар сәлам. Бик зур рәхмәт. Элизабет Кимова. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Шуңа күрә, дуслар, җыр белән булыйк.